Ике ай яшәп китсән, укып торма лучше дип. Ә күп җырчылар документы, дипломнары юк. Бөтен нәрсә кигәнем, нинди төймә хәтле икәнен тикшереп карап баралар. Искәндәрне күрсәтмисең никтер. Мин планнарым бар, шуңа күрә күрсәтәсем килми. Чем яшьрәк кеше шул вакытта өйләнеп калса, шуннан да яхшысы юк. Тәтешкә мин кызып киткәннән кызып китергә может. Ничек түзә икән миңа? Мине тыңламыйлар икән, мин талаша башлыйм инде. Кибеттә дә мин татарча сөйләшәм урыслар белән. Жалко өйләнгән. Нигә, нигә, нигә Кайтып туган өйгә Әнкәйләрнең хәлен белмибез. Сәлам, дуслар! Сезнең белән мин Айгөл Борһанова һәм сез Килде китте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бездә бүген кунакта Татарстанның иң моңлы җырчысы дип әйтсәм дә бер дә ялгышмам. Ришат Фазлыәхмәтов, сәлам, Ришат! Сәлам, Айгөл, сәлам, сәлам. Ришат Фазлыәхмәтов, уникаль тавыш тембры иясе, татар эстрадасының якты йолдызы. Бар эшне җиренә җиткереп эшли. Сәламәт яшәү рәвеше алып бара. Сукояр йолдызлыгында туган. Ничек хәлләрең? Аллага шөкер, бик әйбәт хәлләребез. 25 нче елга нинди планнарың бар? Җиде планым бар. Концертлар белән әзерләнәбез, Алла бирсә. Әле уйлыйм, яңа җырлар өстендә эшлим. Халыкка нәрсә кирәген аңлыйсым килә, сизәсем килә. Нәрсә җитми халыкка, шуны аңлатасым килә, теге концертымда күрсәтәсем килә. Шулай шул. Менә шундыйрак идеялар, шундый планнар белән йөрим әле. Э, дуслар, әйдәгез, э, сез дә языгыз, әйме Решатка без э, булышыйк. Сезгә нәрсә җитми? Сезгә нәрсә кирәк, нәрсә күрәсегез килә Решатның концертында? Языгыз. Әлбәттә. Ярый, менә шундый матур нотада күчәбез синең белән. Кагыйдәләргә, мин синең кагыйдәләрне сөйләп китәм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслек әйтергә яки гамәл кылырга. Синең ике подсказкаң бар. Беренчесе, дустыңа яки якын кешеңә шалтыратып, бер минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин ике дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Син мине каян беләсең соң? Менә белеп бетердем. Инде менә бөтен биографияләреңне укып, бөтен интервьюларны карап. Менә бит син мине карап барасың икән. Әлбәттә, әлбәттә. Сине миңа калса күп кеше карап бара. Мин аларның санына керәм. Карыйлар, бик зур рәхмәт. Барлык тамашачыларга рәхмәт әйтәсем килә. Бөтен нәрсә кигәнем, нинди төймә хәтле икәнен тикшереп карап баралар. Рәхмәт аларга. Әзерме? Әзер. Киттек. Башлыйбыз алайса, беренче сорауга күчәбез. YouTube аккаунтыңа видео, соңгы видео кайчан куелган? 19 сентябрьме, 18 сентябрьме, 17 сентябрьме, әллә 16 сентябрьме? Болар барысы да 20 ел. Кайсы көн? Психологический так уйласам монда психологический. Әйдә, мине шулай итеп э, инде чишмәкчеләр иде, берничә кунакларыбыз безнең. Шишә алмадылар. Ришаттан булыр микән? Логика белән уйласак. Э, психологически уйласак, әмма беренче дип уйларга может ул э, нидән психик яктан карасаң, тоже кешенең беренче нигә төшә. Икенчесен, икенчесе булырга может, ну Кайсын алабыз? Өченчесе дип уйларга может халык, әйме? Давай икенчесен алыйк әле. Әйдә икенчесен алыйк, әйме? Монысы да булмасын, тегесе дә булмасын. Икенчесен алыйк әле. Киттек. Икенче дигән җавапны алдык һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Беренчесе дөрес иде. Менә уйлавың дөрес булган. Ялгыштың, әйме? Безнең э, синең соңгы видеоң куелган 19 көнне, 19 сентябрь көнне. Миңа калса тагын кертергә кирәктер. Кертәсең килмиме YouTubeка видеолар? Ютубны ябыла дип әйтәләр, шуңа күрә. И шул. Мин Рутубка кертәсе килә хәзер видеоларны. О, шәп. Рутубта видеоларны карарсыз, ә без күчәбез дөреслек яки гамәлгә. Ришат, беренче булып нәрсә сайлыйбыз? Дөреслекме, гамәлме? Әйдә гамәл, гамәлне сайлыйк әле. Әйе, киттек, сайладык гамәлне, миңа бик ошый бу. Әйдә, име, менә бу Әтнә Морый турында сөйләшеп киткән идек. Хәзер синең белән морый телендәге сүзләрне тәрҗемә итеп карыйбыз. Әйдә. Әйдәме? Әз генә. Морый телен беләсеңме? Мәктәптә әз генә укыдым мин морый телен. Мәктәптә әз генә уйлап. Әле Салават концертында морыйча җырлаганым да булды. Менә бит. Шәп. Бәлки әзрәк сүзләрне хәтерлисең дә. Җырладым, нәрсә турында җырлаганны аңламадым гына. Киттек. Беренче сүз. Мелна. Мылны? Нәрсә булырга мөмкин бу? Монда дигән сүз түгелме? Юк шул. Тагын бер җавабың? Бу ризык. Манный түгелме? Юк, коймак. Мылны, что-то моны ишеткән, Мылны. моны ишеткән. Дуслар, менә сез дә белеп каласыз, мылны ул Моны коймак. Моны ишеткән юк. Мариларда коймак ашаган булмады, шуңа күрә ишетмәгәнмен. Бәлки, бәлки шуңа күрәдер, әйе. Икенче сүз, комбо. Комбо? Бәлки комбодыр. Нәрсә булып була ала бу? Бу кош. Комбо? Кош бу. Нинди кош? Ябалак түгелме? Юк. Тагын бер. Авылда яши торган. Кош? Әйе. Казы, что ли? Каз! Дөрес! Комбо каз. Комбо, Киттек. Каз, каз. Әйе, каз. Өченчесе, и. Менә и һәм и краткий. И. И. Бездә юк мондый сүзләр. Марида юк дип әйтәсеңме? Юк, безнең якта юк мондый сүзләр. Мин мондый сүзләр ишеткәнем юк. Мыен люмет күзе, син э, син исемең ничек? Ә, юк, ты тыен люмет күзе, син исемең ничек? Мыен люмет күзе, минем исемем Ришат, например. Мыен люмет күзе Айгөл дисең инде. Мыен лебет күзе? Люмет, люмет була инде күзе. Мыен лебет күзе Айгөл. Әйе. Исәнмесез. Марилар да карасын безне. Әйе, әлбәттә, әлбәттә. Э, дуслар, сез дә языгыз, э, нәрсә дип уйлыйсыз, бармы андый сүзләр, сездә юкмы андый сүзләр? Димәк, и дигәнне, әйдә уйлап карыйк, нәрсә булырга мөмкин бу. Кыш көне була торган нәрсә. И булмады инде дигән сүздер инде алайса. Э, алай булмады шул. Лед, бу боз. Менә шундый гамәл иде. Әйе. Әзрәк кенә мори телен искә алдык һәм э, белмәгән сүзләрне дә белештек инде хәзер. Э, миңа калса, безнең тамашачыларыбызга да кызык булгандыр. Кызык инде. Әлбәттә. Әле әле бер хыял бар ми марича җыр җырларга Алла бирсә, марича бер җыр җыр чыгарырга Әйе. Ләкин тамашачыларга. монда инде тәрҗемәсен белеп җырларга кирәктер. Әйе, ну сәхнәдә мин сикереп бии белмим марилар шикелле, алар яхшы бер сикереп бииләр. Әйе, алар тыпыр-тыпыр Берәр бииләр бит. биючеләр куеп, сәхнәгә матур итеп бер марича җыр бүләк итәсе килә әле тамашачыларга, рәхәтләндереп. Әйе, миңа Алар бит калса дәртле ошар. җырлары. Әйе, шул. Менә бу синең дә план, планнарыңа керергә тиеш миңа калса. Алла бирсә. әйе. Ярый, күчәбез киләсе сорауга синең белән. Үкенмә җыры клибында син ничәнче секундта нокаутка егыласың? 49 нчы секунд, 50 нче секунд, 51 нче яки 52 нче секундтамы? Клипны ис күз алдыңа китерә аласың, клипны искә төшерә аласың, кайсы вакыттарак булды икән бу дип. Ха, саныйм примерно. Уйлап, әйдә сана, секундлап рәхәтләнеп. 49 точно бар инде аның. 52 дер примерно. 52 примерно, име? Да, да. Әйдә шулай алабызмы? Шулай алыйк. Киттек. Алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. 51. Менә шул 51 секундта егыла башлыйсың, шул вакытны алам инде. Может, 52-дә сүнгәнмендер инде? Э, юк шул менә. Юк шул. Киттек, күчәбез дөреслек яки гамәлгә. Хәзер нәрсә сөйлибез? Дөреслекме, гамәлме? Әйдә, бу юлы дөреслекне алыйк. Дөреслекне алдык. Мин сиңа дөреслеккә сорау бирәм. Күптән түгел генә Ярамый граммада видеогыз чыкты сезнең Фәрит Галиев белән. Менә бер сорау бирәсе килә, нәрсәгә менә без бергә укыдык име, но син зур артист булдың го? Син бит укыдың. Укыдым, ел укыдым, ә син? Ә мин гастрольләрдә йөрдем. Сиңа калса, менә бу әлеге юмор яктан бит инде син җавап биргәнсеңдер, әйеме? Ул дөресме? Укыган вакытта гастрольләргә йөреп калырга кирәк иде дигән әйбер дөресме ул? Шулай эшләргә кирәк идеме? Әллә инде уйлыйсың, укырга кирәк иде дипме? Менә укырга да кирәк, әйме? Гастрольләрдә практика да үтәргә кирәк. Менә минем өчен бик көчле мәктәп булды. Рәхмәт Салават абыйга. Әйе, Салават абый. Салават абый мине укыган вакытта алып чыгып китте үзен гастрольләренә. Шуннан соң инде Мин күбрәк җыр ягына, вокал ягына басым ясадым. Әйе. Күп менә безнең әлеге эстрада җырчыларыбыз күбрәк инде кайберләре сәхнә теленә, мастерствога күбрәк басым ясадылар. Андый җырчыларыбыз да бар бүген теге Салават аенда укыган, укып чыккан җырчыларыбыз дип әйтәм инде. Әйе, әйе. Минем инде күбрәк басым вокал ягына булды. Сәхнә теленә бик Минем әзрәк тел байлыгы азрак. Биюгә мин вообще ноль дисәм була. Шуңа күрә җырга басым ясадың. Шуңа күрә мин җырга басым ясап, минем нәрсә әйтәсем килә, икесен дә тигез күрергә кирәк. Менә шул очракта, минем уйлавымча, дөрес була ул. Барысы да Ә килеп теге чыга торган. укымыйча, гел гастрольдә генә йөрсән, ул син, дөресен әйткәндә, бер нидә генә каласың. Ә укып бар да тәҗрибә туплыйсың. Укытучылар белән вокал дәресләрендә вокал белән шөгыльләнәсең. Ни белән бар да бер уку, белем кирәк. Гастрольләрдә йөрүең укуга мишәтләмәдеме? Комачауламадымы? Мишәтләмәде. Мин вокал дәресләреннән Римма ападан. Аладыр инде нинди җыр җырларга кирәк, Римма апа. Халык җырларын, классикаларны алып өйрәнәдер инде. Җегетләр белән, баянист җегетләр белән без шунда концертта репетиция вакытында җырлап өйрәнеп, кайтып, экзаменны сдавать итәдер инде. Сәхнә телендә шулай. Сәхнә телен Эльмира ападан сорап китәм, Эльмира Мифтаховнадан. Шундый-шундый задание бирә миңа, эш, шуны өйрәнәм, мин аңа кайтып сөйлим. Юк, менә монда мондыйрак басым яса, монда болайрак басым яса дип миңа өйрәтә. Өйрәтә дә, шуннан соң инде экзаменда миңа икенче юлы тагын гастрольгә киткәч, кайтып сөйлидер идем. Әйе, өйрәнеп инде тагын репетировать итеп. Өйрәнеп, репетиция ясап инде, әйе. Менә шулай итеп имтиханны мин тапшырадыр идем. Бу бит Ә, шуның теге кадәр история театрларны, ниләрне инде аларны инде укып була инде. Әйе, Гастрольдә аларны вакытта да инде. Гастроль вакытында укыйсың инде. Менә бу бит шуның кадәр күп көч кую. Ул синең гастрольдә дә йөрүең, анда бит шулай ук э, күп көч сарыф итәргә кирәк репетицияләргә дә. Аннары соң сәхнә энергияне бик каты ала шулай ук. Аннары соң инде әле бу уку да бар бит, укуны да онытмаска кирәк дип Айлар әйтәм, буе шуңа бит рәхәт гастрольдә әйбәт. йөрмисең бит инде. Анда бит бер ике-өч көнгә керәсең дә бар да Казанга кайтып киләсең. Институтка Шул барасың. вакытта барып киләсең Ие, институтка. менә йөрисең бит инде. Теге Әйе. әйтер идем инде мин, Бер айга чыгып китсән, ике айга чыгып китсән, укып торма лучше дип. Нәрсәгә йөрисең? Син бар да гастрольдә йөрисең. Монда бит кайткач, ниткәч, аны укырга кирәк. Белем кирәк. Һәр чиракта белем кирәк. Укыгыз. Ишетеп калыгыз. Әйе. Укыган специализированный җырчы булыгыз. Тут теге хәзер күп җырчылар документы, дипломнары юк. Җырчы булып йөриләр. Шуңа күрә мин, минем уйлавымча, һәр җырчының да Институт бетергән, тем более безнең теге мәдәният институты бетергән документ булырга тиеш. Менә бу Салават абыйның гастрольләрендә йөрү сиңа инде күп бик зур этәреш бирде, әйме? Зур этәреш бирде. Салават абыйга рәхмәт әйтәсем килә, Барс Медиа компаниясенә рәхмәт әйтәсем килә. Сез аның белән хәзер дә сөйләшәсез, хәзер дә бергә концертлар да куясыз әле. Әйе, 35 яшьлек юбилей концертын Казаныбызда Пирамида концертлар залында куйдык. Концертларны син әйтәсең имтихан дисең. Син үзеңне менә шул имтиханда дип әйтик, имтихан ничек дип инде, тоясың? Һәр чыгыш имтихан минем. Салават абый каршында. Халык, юк, тамашачы алдында инде. Халыкка инде Салават абыйны укып бетердем, ул мин мәктәбен бирде, инде бик көчле мәктәп бирде, Аллага шөкер. Инде нәрсә генә өйрәтмәдем яннан. Сәхнәдә тормыш бик көчле булды. Минем һәр чыккан сәхнәгә чыгар алдыннан Халык алдында имтихан тотам. Анда берәр куплетны җырлап җибәргәч, йөрәк камай булып ята инде. Тамашачылар аңлыйсың, нинди энергетика залда, нәрсә. Әйе, әйе. Әйе, шул. Димәк, тамашачы алдында имтихан дип әйтәсең инде. Имтихан тамашачы алдында. Ярый. Рәхмәт бик зур. Салават абый белән тагын концертларыгыз, тагын җырларыгыз булсын. Алла бирсә, Әйе, булып күреп торсын. калыйк без аларны сәхнәдә, әйеме? Күчәбез синең белән киләсе сорауга. Секреты татарской кухни дигән бер э, тапшыруда 11 ел элек син төшкәнсең. Һәм анда син бер ишараны бик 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 күп күрсәтәсең. Ул ишара менә болай иттереп эшлисең син. Һәм мин сиңа ул гифканы күрсәтәм. Менә ул. Тамашачыларыбызга куербыз. Менә шулай иттереп һаман сөйлисең, әйеме? Менә шундый ишараны син ничә тапкыр күрсәттең? Менә шундый сорау сиңа. Синең җавап вариантларың 58, 59, 60, 61. Менә болай торып сөйли-сөйли нәрсәдер әйтә-әйтә. Ул вакытта миңа калса синең привычкаң булган бу, әмма ияләшкән әйберең булган, шулай торып сөйләү. Бәлки ул Салават абыйдан күчкәндер дип уйлыйм мин, чөнки инде аның астында эшләгәченнән, аны күп күргәченнән, бәлки аның ишарәсе сиңа күчкәндер, шулай сөйләү, әйме? Аннан гына күчмә. Хәзерге, хәзерге интервьюларга карасаң, алай, алай сөйләмисең син. Менә бу ишарәң синең инде югалган. Бәлки анда Минем хәзер куллар, мин спорт белән шөгыльләнгәч, алай. Вәт. Шуңа күрә. Бәлки шуннандыр, әйе. Спорт белән шөгыльләнгәч, һәм постоянно теге гантель күтәргәч, күтәрәсе килми. Кул шуңа күрә Әйе, баягы әйе, былай менә гына тора. рәхәтләнеп кенә, әйе. Әйе, шулай гына утырасы килә диген. Так. Менә шул ишараны ничә тапкыр күрсәттең икән? Так. 60 булсын әйдәгез. 60 булсын. Все-таки 1 минут 60 секунд. Әйе, 1 минутка примерно шулай булгандыр, әйме? Киттек, җавапны алдык. Дөрес түгелдер инде, әйме? Һәм җавапны күрсәтәбез, дөрес җавапны. Дөрес түгел шул, 61 тапкыр санадым. Әйе, рәхәтләнеп, менә шуңкар күп-күп-күп иттереп әйтеп сөйләде. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Хәзер нәрсә сөйлибез? Дөреслекме, гамәлме? Инде гамәлне дә эшләп карадык, дөреслеккә дә җавап бирдек, әйме? Икесен дә сразу алып соң аны? Юк шул менә. Әйдә быел гамәл алыйк. Әйдә гамәл алыйк, әйме? Мин Тәтешкәгә җибәрдем сораулар һәм ул миңа җавап кайтарды. Һәм шул ук сорауларны Ә син аның белән элемтәдәмени? Әлбәттә, әлбәттә, әлбәттә. Мин ул сорауларны хәзер сиңа да бирәчәкмен һәм син шул сорауларга җавап кайтырга тиеш буласың. Һәм без сезнең җавапларыгызны хәзер тикшереп карыйбыз, чагыштырачакбыз. Әзерме син? Гомумән, Тәтешкәне әйбәт беләм дип уйлыйсыңмы? Биш ел эчендә беләмдер инде, но пока вич чишеп бетермәдем әле. Әйе. Хатын-кыз шулай инде ул. Менә ачылмаган китап. Әйме, әзләп, әзләп кенә ачасың. Томы бик зур булды, Тәтешкин томнары. Ярый, киттек. Беренче сорау. Бала чакта кем булырга хыялланган? Спортчы. Менә ул алай димәде шул, аның хыялында прокурор булган. Прокурор буласы килгән. Ялганлаган Айсәм. Анысы бар инде, ну, ул ул бит хыялын үтәде, ул бит инде бар да полиция хезмәткәре булып эшләде. Әйе. Хыялын үтәде инде. Ярый, димәк, прокурор. Бала вакыттагы яраткан уенчыгы? Машина. Дөрес! Ә ни өчен машина дип? Ул аны сөйләдеме сиңа? Әйе, курчакларны яратмыйдыр инде мин, машина белән, гел машина белән уйнам диде. Бәлки аны... Курчакларның муенын борадыр инде. Менә шуның карашы баган, димәк. Ярый, ә, иң яраткан ризыгы хәзерге вакытта? Нәрсә яратып ашый ул? Яраткан ризыгымы? Суши ярата инде ул. Аһа. Менә җавабы ошаганрак шуңа. Үзенә кызык булып китте, әйме? Нәрсә ярата, нәрсә ярата, нәрсә ярата. Шуңа ошаган, әйме? Икра? Әйе! Икра балык диде. Әфәрин! Менә әйбәт беләсең әле. Тагын бер сорау. Син өйдә булмаганда ни эшләргә ярата ул? О, өй җыештыра. О, монысы дөрес. Менә ул әйтте, өч тапкыр идән юарга диде. Ни өчен өч тапкырдыр ул, мин аңламадым. Юк, иң алда, иң алдан просто су белән җуа. Ага. Аннары порошок салып юа. Ага. Аннары тоз белән юа. Тоз белән? Әйе. Абау! Моны син шулай сорыйсыңмы шулай юарга? Тоз микробларны үтерә диде. Угу. Я үзеннән чыгып шулай юамы ул? Или син сорыйсыңмы шулай юарга? Мин, мин сорыйм шулай. Син шулай сорыйсың? Ә ул бит ә, арса. Армый, ул спорт белән шөгыльләнә. Аллага шөкер, бик выносливый кыз. Э, мине дә карап җитешә, үзен дә карап җитешә, спортка да барырга җитешә, ашарга да пешерергә җитешә. Әфәрин. Әле минем белән минем эшемдә дә җитешә. Әлбәттә, әйе, менә аның турында бер сорау булыр әле. Шундый үрнәк, шундый Сөбханалла кыз дип әйтәсем килә. Дөрестән дә шулай. Миңа калса, тәтеш кенә безгә чакырырга кирәк һәм шулай ук сорарга кирәк. Армыйсыңмы син өч тапкыр юып дип идәнне? Ничек яши икән ул минем белән? Чакыр, сорагыз әле шуны. Әйе, әйе. Ничек түзә икән миңа? Миңа калса, үзеңә дә кызык булыр. Ничек түзә икән миңа? Әйе шул. Шаяртам инде, киттек. Киләсе сорау, киләсе сорау һәм бу соңгы сорау булыр. Тәтешкә фикере буенча, нәрсә эшләгәнеңне яратмый ул? Бірақ әй казанганны шунда былай былай итеп былай итеп былай итеп каш кашынганны ничек бетләдең бетләдеңме әллә дип сүгеп җибәрә алмыйм. Нәкъ шулай, нәкъ дөрес. Кара әле, бик әйбәт беләсең син аны. Менә сез әле әле белеп бетермәдем әле бик әле әйтәм бит том томы зур. Әле тагын да бардыр, әйме, беләсе әйберләр. Сере нәрсәдә дип уйлыйсың? Нәрсәнең сере? Менә бер-берегезне яхшы белүнең сере. Бер-береңне аңлап яшәүдә. Әйе. Ә аңлар өчен нәрсә эшлисез? Бер-береңә юл куя белергә кирәк. Кем күбрәк юл куя? Син куясыңмы, әллә тәтешкә куямы? Без алай дип әйтмибез, икебез дә бертөрле без. Икегез дә бертөрле. Мин кызганда ул куя, ул кызганда мин куям. Мин ул барда бер әзрәк утырак. Мин әзрәк су, мин сүндерәм күбрәк. Әйе, син сүндерәсең. Әйе, ут һәм су дип әйткән идегез бер вакытны, Минем белән шулайрак. Ә нинди әйбердән син кызып китә аласың? Я тәтишкә. Әйдә, икебезне дә карыйк. Любой мелочтан. Любой мелочтан син кызып китә аласың, әйме? Мәсәлән, тәлинкә үз урынында тормый. Юк, аннан гына түгел, менә мин берәр нәрсә телефонда вак-төяк әйберне эшли алмыйм икән, менә шундай әйбердән кызам мин. Берәр нәрсә эшлисе бар бит телефонда. Әйе, әйе. Менә Сүзне дөресләргә кирәк, тикшереп, тикшереп, менә шул нәрсәдән син дип китәм менә әйтеп. Шул вакытта тәтешкә килә дә, тынычлан, тынычлан, әйдә мин үзем эшлим, әйме? Йә, үзең эшли, үзең эшлә, әйдә тынычлан, яңадан эшлисең. Хәзер дип эшләтә. Эшләтә әле. Ие. Әйе. Шулай инде, шулай. Менә шулай, шулай булса гына була. Ә тәтешкә нәрсәдән кызып китәргә мөмкин? Һәм син ул вакытта тынычландырасың. Тәтешкәме? Тәтешкә мин кызып киткәннән кызып китергә может. Шулайдыр инде. Мин кызып киткәннән кызып китергә может. Шуннан соң мин тынычлангач, мин тизрәк тынычланам. Әйе. Анда мин аны тынычландырам. Әйе. Шулай булырга может. Шулай булырга мөмкин. Әйе. Ярый, рәхмәт бик зур. Сезнең парыгызга карап торып бик рәхәт, э, күзәтеп бару да бик рәхәт. Э, инде күчәбез киләсе сорауга. Шаян ТВ каналында чыккан Төймә тапшыруында э, синең белән бер командада кыз булды. Ул кызның исеме кем? Әминә, Мәргәм, Алсу, Айгөл. Әминә иде. Әминә иде. Әйе. Алабызмы шул җавапны? Әминә иде, әйе, Әминә. Әминә дип хәтерлим. Алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Дөрес! Дөрес хәтерлисең, афәрин! Феноменальный память. Әйе. Әйе. Кара әле, менә бу балалар исеме, әйеме? Үзегезнең киләчәк балалар балаларыгызга исемнәр уйладыгызмы? Бармы синең шундый менә, менә шулай итеп исем кушыр идем дигән? Бар, бар, бар. Әйтәсеңме? Әйтмим әле менә. Әйтмисеңме? Белмичә торсыннар. Әйе. Башта тусын, аннары әйтермен. Аннары әйтерсең, әйеме? Э, бу әйдә алайса әзрәк кенә белеп алыйк, уйлап алыйк. Бу иске исемнәргә ошашракмы, әллә инде современный исемнәргә ошашракмы? Юк, мин иске исемнәр, мин юк. Минем Аллага шөкер малаем үсә. Әйе шул. Малаема 10 яшь тулды, Алла бирса. Алла бирса. Аңа инде Искәндәр дип куштык без. Әйе. Искәндәр исемле. Әйе, бик матур исем. Тарихи, бик матур. Борынгы исемнәребезнең берсе. Көчле исем. Шулай ук борынгы исем кушасың килә име? Юк, хәзер бу юлы әйтәм примерно гына ниләрне. Кыз туса Элина дип кушасы килә. Э, малай туса Рафаэль я Минем Эльмира бит инде хатын. Шуңа күрә Элина нигә тарта тартыла күңел. И малай туса Рафаэль исеменә тартыла. Менә үзе р хәрефеннән башлангач. Р Шундый матур исемнәр. Әйе, шул бик матур. Менә кил, э, чынга ашсын. Теләгәннәрегез әйе, э, Элиналарны, э, Рафаэльләрне күрергә насыйп булсын. Дигән теләктә калабыз да, киләсе сорауга күчәбез. ВКонтактедагы рәсми төркемеңдәге видеоларыңның гомуми вакыты, гомуми вакыты күпме? Менә анда күп-күп-күп-күп-күп видеолар бар, әйеме? Синең төркемеңдә бу. Һәм анда ничә минутлык, сәгатьлек э, видео җыелыр икән, әгәр дә барысын да кушсаң, барысын вакытын кушсаң. 5 сәгать 15 минут, 5 сәгать 25 минут, 5 сәгать 35 минут, 5 сәгать 45 минут. Өченчесе булсын бу юлы тоже. Өченчесе булсын. 5 тә 35. 5 тә 35. Шул сан ошады, әйме? Һәм алдык җавапны. Дөрес җавапны күрсәтәбез. 15 минут. 5 тә 15 минут җыела. Мәсәлән, әгәр дә синең фанатларың, әгәр дә синең тыңлаучыларың ВКонтакте социаль челтәренә кереп, синең видеоларыңны карый башласалар, 5 сәгатькә кереп чумалар шунда. Көннәрен үткәрәләр. Рәхәт бит? Рәхәт. Аны 24 сәгать эшләргә кирәк инде, Алла бирсә. Әлбәттә, әйе, күбрәк видеоларны кертеп, әйе, алга таба. Күбрәк хәзер анда элек мин видеолар тыкмыйдыр идем, хәзер видеолар тыга башладык. Әйе, шул анда интервьюлар да бар, анда клиплар да бар, бик әйбәт. Күбрәк инде безнең инде бүтән соцчелтәрләрдә без алып барадыр идек үзебезнең блогны. Әйе. Хәзер инде күбрәк басым ясыйбыз ВКонтакте сайтында да. Дөрес, дөрес эшлисез. Ришат, сайлыйбыз, дөреслекме, гамәлме? Әйдә, болай барсын әле. Э, гамәл дөреслек, гамәл дөреслек барсын. Дөреслек барсын, әйме? Ярый, дөреслекне сайладык. Һәм миңа, э, һәм инде сиңа бирәм дөреслеккә сорау. Искәндәр улыңны исеңә алдың, шуңа күрә аның турында сорап китәсем килә минем. Искәндәрне Күрсәтмисең никтер. Социаль челтәрләргә куймыйсың. Минем планнарым бар, шуңа күрә күрсәтәсем килми. Нинди планнарың бар? Концертлар куйганда, әйткәндә, мин үземнең юлым бар, үземнең планым бар. Шуңа күрә Син аны чакырачаксың. күрсәтмим, күрмәсеннәр әлегә. Әйе. Әле минем планнарым бар аның турыда. Мәктәптә хәлләре ничек аның, сорашасыңмы? Мәктәптә укый. Әйе. Инде ун яшь тула бит инде, Алла бирса, биш-алты телдә сөйләшә, итальян, итальянча җырлый. Биш-алты телдә Шунысын гына сөйләшә? әйтәм, бүтән әйбер сорамагыз, бүтән нәрсә әйтмим. Мин монда шаккатып калдым, итальянча әле җырлый. Җырлый. Тәрбия. Тәрбия дә, Бар аннары нәрсә килә тәрбиядән. Балаларны тәрбияләргә кирәк. Ә телләргә бит сәләт тә кирәк, телләргә сәләт булу кирәк. Зиһен кирәк. Зиһен кирәк, әйе. Тәрбия кирәк. Ә синең үзең телләргә ничек? Мин телләргә кибеттә дә мин татарча сөйләшәм урыслар белән. И рәхәтләнеп. Рәхәтләнеп сөйләшәм. Урысча мин мин татар баласы, мин өйрәнгән мәктәптә татарча гына укып, шуңа күрә мин урысча сөйләшәм, но телне ватып сөйләшәм инде мин. Менә бу татар теле дип әйттең бит инде, кибеттә дә татарча сөйләшәм дип, әйме? Миңа калса, син хәзерге вакытта татар халкының татар теле амбассадоры дип әйтәсем килә. Мин патриот үзем телдә, Аллага шөкер. Мин нәрсә әйтәсем килә, татар теле бетмәсен. Татар теле булсын, мәктәпләрдә дә булсын, институтларда да булсын, татар җырлары бетмәсен, менә татарча э, тел бетмәсен. Әйе. Татар теле дип бетмәсен дөресрәге. Дөрес, дуслар. Шуңа күрә менә балаларыбыз да татарча аңласыннар, татарча сөйләшсеннәр, э, гаиләдә, өйдә татарча сөйләшсеннәр, әти-әниләре белән ана телендә дип әйтик, име? Әйе, Э, әлбәттә, Менә шул әлбәттә. булса, шуннан да Тагын зур әйбер нәрсә бар? Дөрес, дөрес. Безнең татар халкы өчен. Шулай. Дуслар, инде сез дә Шаян ТВны карагыз, Тат ТНВны карагыз, рәхәтләнеп безнең белән татарча сөйләшегез. Ә без күчәбез киләсе сорауга. Кызган Казан тапшыруында булдыгыз. Әйе. Зүрә шулай ук. Анда сезгә мәкальләр әйттеләр. Хәтерлисеңме? Хәтерләмисең, әйме? Бик әйбәт. Киттек. Мин сиңа сорауны бирәм. Кызган Казан тапшыруында сиңа бирелгән икенче мәкаль нинди иде? Кунак туймаса да, рәхмәт әйтер. Бал татлы дип бармак йотып булмый. Сөттән ак бул, судан вак бул. Яки кем эшләми, шул ашамый. Кайсысын бирделәр икенче булып? Дүртенчесе, я уйлыйм. Шуны сайлыйбыз. Мә, кем эшләми, шул ашамый. Шуны, шунысы бугай, әйе. Әйе. Тукта әле. Әйдә. Дүртенчесен алыйк әле. Әйдә, алыйк шуны. Дүртенчесе дип хәтерлим. Дүртенчесен алдык һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк шул, икенче булып, бал татлы дип бармак йотып булмый. Булат Бәйрәмов. Әйе. Э, алай да кем эшләми, шул ашамый дигәнне гомумән бирмәделәр. Бирмәделәр моны? Әйе. Шул истә калган Ничек шикелле. истә? Кая инде бөтен әйберне хәтерләп бетерәсең? Әлбәттә инде, әйе, әйе. Кичә, кичә кая барганын да хәтерләмисең кайбер вакыт. Кая булганын да. Дөрес әйтәсең, шулай күчәбез дөреслек яки гамәлгә. Ришат, ә хәзер нәрсә сайлыйбыз? Гамәлне Дөреслек ме, сайлыйк. гамәлме? Гамәлне сайлыйбыз. Чиратлап барсыннар. Бик әйбәт. Без сиңа хәзер чыгарачакбыз экранда эмодзилар. Алар астында җыр яшерелгән булачак. Сиңа шул җырның исемен белергә кирәк булачак. Ярыймы? Киттек. Беренче не күрсәтәбез. Менә бу нәрсә икән? Әдрән диңгез. Дөрес! Әфәрин! Мин уйлаганым әле авыр булыр дип. Әдрән диңгез, әйе. Италия бит инде. Италия, әйе, Италиягә, Италия буйлап бара анда. 10 километр маршрутта Әдрән Әдрән диңгезе. диңгез. Әйе. Ярый, икенчесе, күрсәтәбез. Монысы авыррак, әйме? Юл күрсәтелгән инде. Юл, әйе. Кулын күтәреп тора, кеше күтәреп торамы соң кулын? Мхм, кеше. Менә бу нинди хәрефкә ошаган? Менә ул күрсәтә. Олы юлның тузаны. Әфәрин, әйе. Менә бу бактерия. Тузан. Әйе, тузан дип уйладык инде. Әфәрин. Авыр иде. Ярый. Гад әйтергә авыр. Олы юлның тузаны. Өченчесе, киттек. Сорау, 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 сорау. Монда бер нәрсә әйтәсең, сорау, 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 сорау. Менә Эльмира анда подсказывать итә сиңа. Һәм дөрес подсказывать итә. Зачем, зачем, зачем? Әйе. Татарчасы нигә, нигә, нигә? Әфәрин. Минем җырдан бу, име? Синең җырың. Нигә, нигә, нигә? Синең җырың. Дүртенче күрсәтәбез. Болытлар агар инде, тамчылар тамар инде. Юк. Юкмы? Андый җырда, андый җырга килешә бу. Барырга була һәм ничәлгә була тагын? Кайтырга була. Кайтырга ошаганрак, ну. Килергә. Әйе. Беренче сүз сүзе. Эльмира тагын белде. Салат җыры килә, килә ява бер болыт. Килә ява бер болыт. Әфәрин. Соңгысы. Йөрәк монда, име? Әйе. Нигә йөрәк? Йөрәк. Шулай ук безнең бик популяр җырчыбызның җыры. Элеккеге җыр бу. Анда әби, ниме? Карт кеше. Карт кеше дигәч аңладым, картаямы соң йөрәк? Әйе. Әйттем дә белеп куйдым, әйттем. Мин әйттем. Карт кеше дигәч аңладым, картаямы соң йөрәк? Картаямы соң йөрәк? Әйдә берсен җырлыйк шуннан. Синең матур моңлы тавышыңны ишетәсебез килә. Кайсы җырны җырлыйсың килә? Әдәрен диңгез, олы юлның тузаны, нигә, нигә, нигә килә ява бер болыт, яки инде картаямыни соң йөрәк? Мин бөтен җырын да яратам, монда булган җырларны, әйме, барысын да яратам. Менә үземнең репертуардан монда Нигә, нигә дигән җыр булды. Әйе. Ришат Галимов сүзләренә, Фирзәр Мортазин көенә язылган җыр бу, бик тә мәгънәле җыр. Бу җырны җырларга җыенырга кирәк, уйланырга кирәк. Бик мәгънәле авыр җыр. Әйе, тирән мәгънәле, әйе. Әйе, бер генә күпле җырласам буладыр бит инде аны. Әлбәттә, әлбәттә. Әткәй, әнкәй, һәр көн туган саен, Кайтырлар дип көтә һаман да. Капка ачык, ә күзләре юлда, Уйламыйлар гына балалар. Тормыш куып, вакыт табалмыйбыз, Бер кич кунып, кайтып китәргә. Әйтелмәгән күпме сүзләр кала, Соң булыр бит, Бәлки, иртәгә. Нигә, нигә, нигә Кайтып туган өйгә Әнкәйләрнең хәлен белмибез. Нигә, нигә, нигә Соңга калгач, нигә Үкенүдән әрни күңлебез. Менә шундыйрак җыр бу. Афәрин сиңа. Мин беренче тапкыр безнең тапшыруда үзем еладым. Шикеллерәк булган шикелле булдым менә шунда. Бүтән җырлаган булмады бу җырны шуңа. Күңелгә бәреп керә торган җыр. Әйе, бик мәгънәле матур җыр. Синең тавышың белән дә әле ул шулай тагын да бәреп керә. Рәхмәт бик зур сиңа. Менә чынлап мөлдерәп, мөлдерәп күзләр, күзләр, күз яшьләремнең агаслары килде, но үзем тоттым. Рәхмәт бик зур, бик мәгънәле җыр. Дөрестән дә, бүгенге бүгенге реалияларга туры килә торган җыр дип әйтәсем килә. Дөрестән дә без бер көнгә генә кайтып киләбез. Дөрестән дә күп сөйләшмибез, чөнки эшне куабыз, көннәрне куабыз, үзебезнең эшләребез артыннан чабабыз. Миңа калса, Ихлас күңелдән язылган җыр, дөрес җыр. Дөрес җыр, сүзләре дә, көе дә, бөтен музыкасы да, бөтен әйбере дә урынында җырның. Бу җыр синең репертуарында булачакмы? Репертуарда бар ул минем. Бар, әйме, әле дә булачак. Була, була, Алла бирсә. Алла бирсә, бу җырны, матур җырны концертларда ишетергә насыйп булсын. Күчәбез соңгы сорауга. Синең язылучың Телеграм-каналыңда Ришат дигән сүзне шифрлаган. Р хәрефе менә мондый, И хәрефе менә мондый, Ш хәрефе менә мондый. Һәм аның Ш хәрефе ничек шифрлана? Шаян, шат, шикәрный, шук. Шикарный. Шикәрный. Сиңа шул ошыймы? Ярый. Алдык җавапны шикәрный дигәнне алдык. Ришат дигән сүздә шат болай да бар бит инде ул. Әйе шул. Әйе шул. Әйеме? Ришат дип бетә. Ришат, шат дип бетә шул, әйе. Шикарный булсын әйдә. Шикарный булсын. Шикарный җегет. Әй, әлбәттә инде, конечно. Бер сүзсез. Жалко өйләнгән. Киттек. Алдык әлеге җавапны шикәрный дигәнне алдык һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк шул менә, шат дигән. Ришат дигән сүз, ну шат инде, әйе, анысы да бар. Әйе, анысы да бар, әлбәттә, әйе. Менә боларның сүзләрнең барысы да сиңа туры киләме? Шаян да, шат та, шикәрн дә, шук та. Әйме? Миңа калса барысы да туры килә. Туры килә, килә. Килә, әйе. Килә. Шаян да булырга кирәк, шатланырга да кирәк, шикарн да булырга кирәк. Әлбәттә. Кая инде ансыз. Шук та булырга кирәк. Килешә, барысы да килешә. Бу минем мондый халәтләрем бар. Бөтенесе бар. Әйе. Бик әйбәт. Шуңа күрә Ришат та инде мин. Шуңа күрә Ришат та инде, әйе, Ришат. Киттек, күчәбез дөреслек яки гамәлгә. Танышырга бик шат дип тә куйм. Ришат, соңгы булып, нәрсә сайлыйбыз, дөреслекме, гамәлме? Дөреслек булсын бу юлы. Дөреслек булсын, әйме? Рәтләшеп барсыннар. Ярый. Тәтешкә турында бүген күп сөйләштек, әйме? Сез аның белән әле никахлашып торасыз, шулаймы? Шулай инде. Әй инде. Никахсыз торсаң әйбәт түгел бит инде. Бик әйбәт, дөрес. Әйе, дөрес Мөселман кешеләренә ярамый никахсыз торырга. Әйе. Никахлашып торырга кирәк. Дөрес, дөрес. Сиңа ир-ат буларак шундый соравым. Өйләнешергә дигән исәбең бармы синең? Закон буенча өйләнешергә дигән. Пичәт куеп. Кирәкмәс ул, минем уйлавымча. Нәрсә өчен? Аның да документлары бик күп. Үзгәртеп бетерергә кирәк минем фамилиягә. Әгәр дә үзгәртмәсә? Мин үземнең фамилияне бирмим, но миннән бернәрсә алып булмый. Миндә бернәрсә юк. Ага. Ә Тәтешкадан... Үземнән башка. Ә Тәтешкадан кияүгә чыгасы киләме? Сөйләшкәнегез бармы аның турында? Кияүгә чыгасыз, кияүдә бит инде ул. Ул кияүдә, ә менә ак күлмәк киеп матур. Ак күлмәк никахта киде. Киеп карады. Тәтешкә монда утыра. Белмим, үзе белән әле утырып сөйләшкән булмады. Әйе. Ул темага. Әйе. Бер сорап карармын, алла бирсә, сорап, сорап сөйләшкәч, мин сиңа әйтермен. Ярар. Мин сиңа шалтыратырмын, Ришат ничек Туй була икән, обязательно чакырырмын. Ярар. Әйдәгез, мин сезнең туегызда менә шундый ук сораулар э, бирәчәкмен сезгә. Килде китте шоу эшлибезме сезнең туегызда? Әйбәт булыр ул. Әйбәт булыр шул. Әйбәт, әйбәт. Менә э, килде китте шоу булса, һәрбер туйда. Кызык булыр ул. Әйе шул. Дуслар, шалтыратыгыз. 8 900 Дальше үзегез. Ярый, ә менә э, өйләнү дигәннән әмә, өйләнү дигән сүз ул сиңа нәрсә? Э, өйләнү җаваплык. Әйе. Җаваплылык аласың. Әйе. Кызлардан котыласың. Э, теге үзе үзең үзеңнең привычкаларыңнан котыласың, уже гаилә тормышына кереп китәсең, бүтән бүтән төрле тормыш башлана. Әйе. Бер әйбер генә әйтим. Чем яшьрәк кеше шул вакытта өйләнеп калса, шуннан да яхшысы юк. Шуны өйләнергә кирәк шул вакытта. Әйе, ә кеше бер-берсен... Олыгайгач, өйләнгәч, ул бер-береңне аңлау, э, бер-береңне тигезләп, дөрес юлга кую бик авыр. Менә синең хәзер Тәтишка ул менеджерың да, шулаймы? Ул синең менеджерың да, продюсер ролен дә шунда башкара, әйеме? Бик күп э, җаваплылык та үзеңдә. Әйе шул. Менә шул җаваплылыктан э, рольләрне буташтырмыйсыңмы? Мәсәлән, өйгә кайткачыннан анда бәлки команда бирепме, шундыйрак буташтырмыйсыңмы? Ну, команда мин һәр чакта баш команда мин бирәм. Мине тыңламыйлар икән, мин талаша башлыйм инде. Менә шунда да конфликт чыга. Ә рольләрне буташтырмыйсыңмы соң? Мәсәлән, ул синең хатының, ә монда синең ул менеджерың. Эш эше, монысы, монысы гаилә эше. Юк, без бергә. Андый нәрсә юк бездә. Аерып, нитеп, миңа бит мин миңа эшкә алмадым бит. Зарплата түләмим мин аңа. Андый нидә түгел бит ул. Хатын тормышын алып бара ул бөтен җирдә. Миңа булыша, ярдәм итә. Әйе. Димәк, синең менеджерың булса да, ул синең хатының булып кала. Ул синең хатының булса да, ул синең менеджерың булып кала. Әйе. Шулай була. Безнең шулай. Зарплата түләмим дисең. Зарплата түләмим дип, официально эшләмим дип әйтүем инде менә шул. Ну, мәсәлән, хәзер, о, кстати, э, кызык нәрсә, хәзерге яшьләрдә шундый нәрсә китте, әйме? Э, хатын кызы зарплат, хатынның Менә зарплата жены. Хатын-кызның зарплатасы. Сездә бармы андый нәрсә? Әллә сезнең бюджет общиймы? Аның зарплатасы үзенә җитә, Аллага шөкер. Минеке общак. Әйе, сезнеке шунда ук. Әйе. Бик әйбәт. Рәхмәт бик зур, шундый ихлас итеп җавап бирдегез. Менә шундый рәхәт кешеләр, дөрестән дә. Без инде синең белән безнең тапшыруыбызның ахырына килеп җиттек. Һәрбер кунагыбыздан сорыйбыз, безнең яшь буыныбызга нинди теләкләр әйтә алыр идегез дип. Һәм синдә дә шулай ук сорыйбыз. Яшь буыныбызга, балаларыбызга дип әйтик, име? Инде үсеп килә торган буынга дип әйтәсем килә. Күбрәк тыңласыннар, мәгънәле җырлар, э, телебезне онытмасыннар, э, динебезне онытмасыннар. Менә шуны әйтәсем килә. Дөрес юлдан, дөрес тәрбия белән, матур итеп, әти-әнисен тыңлап, олыны олы итеп, кечене кече итеп, хөрмәт итеп яшәп үссеннәр дигән теләктә каласым килә. Һәр җирдә булырга тиеш справедливость, һәр җирдә булырга тиеш э, дөреслек, Хөрмәт булырга тиеш, дәрәҗә. Ул була ул теге кызып киткән вакытлар да була. Үз-үзеңне тынычландыра белергә кирәк, үз-үзеңне ишетергә дә кирәк. Менә шундый конфликтка да кермәгез. Дус булыгыз, тату булыгыз. Кечеме, олымы, яратыгыз, хөрмәт итегез. Матур иттереп үсегез, институтларга керегез, укыгыз, телебезне онытмагыз. Өйләнеп, рәхәтләнеп балалар тудырыгыз, матур гаиләләр корып яшәгез дигән теләктә каласым килә. Ой, амин, шулай булсын, бик матур теләкләр безнең бар караучыларыбызның җаннарына, йөрәкләренә кергәндер дип ышанып калабыз. Безнең сиңа матур гына кечкенә генә бер бүләгебез бар. Менә шундый кечкенә генә, матур гына бер кәнәфи. Без синең белән кәнәфиләргә утырып, матур әңгәмәләр алып бардык. Инде бу кәнәфигә карап, безнең тапшыруыбызны исеңә алырсың дигән теләктә калабыз, сиңа Ай, рәхмәт яусын. тапшырабыз. Бик зур рәхмәт яусын. Үзеңә рәхмәт, вакыт табып килүеңә рәхмәт бик зур. Инде яңа очрашулар да насыйп булсын. Алла бирса, буыннар чор алышынып тора бит инде. Әйе. Шундый интервьюга килгәч, берәрсе, берәр җырчы, менә мин Ришат абыйның җырын тыңлап үстем дигән теләктә каласым килә. Менә шуны ишетсәм, миңа бик әйбәт булыр, рәхәт булыр иде бит. Күңелгә май булып ятыр иде инде, әйме? Сезгә бик зур рәхмәт, Шаян ТВ, ТНВ каналына, Шаян ТВга. Аллаһ рәхмәт әйтәсе килә, бик зурлап, хөрмәт итеп чакырганыгыз өчен. Шундый күршеләр насыйп булсын. Алла бирса, сиңа да бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур үзегезгә, әйе. Шулай матур иттереп утырдык. Бик рәхәт булды шул, әйе, миңа да, миңа калса да, дуслар, сезгә дә шулай ук бик рәхәт булгандыр. Инде сез безнең Шаян ТВ YouTube каналына язылырга онытмагыз, лайклар куегыз һәм инде, әлбәттә, комментарийлар языгыз. Дуслар, ә инде безгә Ришат Фәзлиәхмәтов килде һәм китте. Сау булыгыз, хуш-хуш!